Шәһәрнең бу җире, аның чите дә, үзәге дә түгел. Казандагы эшчеләр районы. Биредәге йортлар узган гасырның 60-нчы елларында төзелгән. Игътибарны җәлеп итәрлек әллә нәрсә юк дияргә мөмкин. Бишәр катлы хрущевкалар, аларның беренче катларында заман таләбе кибетләр, аптека, балалар бакчасы. Совет чорында тормыш итү уңайлыгы күз уңында булган. Һәм монысы нәрсә? Подвал ишегенә беркетелгән илмә тактада Ай нуры мәчете дип язылган. Мәчет? Кызык. Бабайларның күбесен күмеп бетердем инде. Яшьрәк бабайлар әле йөриләр. Беренчесе. Үлә алмыйча. Яшьләр? Яшьләр киләләр җомга көннән. Кайсы узып барышлый, кайсы менә вокзалдан, интернет белән килә, шул формада. Кеше йөрми дип әйтеп булмый, йөриләр. Сыябыз хәзергә. Акчасы да түләргә җитеп бара дияргә кирәк. Миңа оклад кирәкми. Оклад безнең охрана юк безнең. Менә шул утка, суга. Әйдә. Менә хәзер гөлләргә су сибәрбез. Сез карап торырсыз. Менә шундый мәшәкатьләр белән Мәгъдәнур хәзрәт көн күрә. Ул имамлык иткән Ай нуры мәчете Казандагы Яңа Савин районының Академик Королев урамы белән Галимҗан Ибраһимов проспекты киселешендә урнашкан. Подвал булса да, аның шарифын өстәгәннән соң, монда бер мәчеттән дә ким түгел бу. Җәй көне салкын, электричество белән суытасы юк. Кыш көне җылы, китәргә уйлаган идем. Берәр ел, ике ел элек микән шунда. Аннан ары мәйтәм, Алла Тәала әгәр дә саулыгымны бирсә, йөрерлек кешем бар вакытта йөрергә кирәк. Чөнки минем исемдә бит инде бу. Полностью. Мәгъдәнур агай Яруллинга 90 яшь. Ул бу җир йөзендә бер гасырга якын вакыт яши түгелме? Әгәр хәзрәтнең яшен әлеге еллар эчендә булган вакыйгаларга күчереп карасаң, шундый глобаль үзгәрешләрнең бер кеше гомере озынлыгына сыйганлыгына шак катырсың. Адәм баласы шулай узак яшиме? Әллә вакыт үзе күп нәрсәне сыйдыра алырлык капчыкмы? Колхозлашу чоры, бөек ватан сугышы, Сталинны зату үзгәртеп кыру башлануда. Һәм шушы глобаль кичерешләр бер кеше гомеренә сыйган. Муллалар авылдан киткәннән соң безнең мәчет хырыенда булган. Мәчет хырыенда иде. Менә муллалык вазифасын әтигә йөкләгәннәр авылдагы авыл халкы. Ничәнче еллар? Бу 20нче еллардан алып. Шул елдан бирле үлгән чигә тикле ул вазифаны алып барды. Үлде ул 38-ның 1 мартында, мәчеттән туктады 37-ның көзеннән. Китаплар безнең яшерелгән, әти ничек ятлаган, шуның буенча гына алып барды. Чөнки ярамыйдыр бит ул вакытта инде. Әтинаны Сабадан килеп 21 елны үлгән, ашлык ул вакытта кеше адаматларга адымын санаулы адымнар атлаган, чөнки аш бөтенесе дә. Әти янына килгәннәр, имамлык вазифасына баргач инде, әти аны ул мәетне юган, арба белән тартып барып күмгәннәр. Күмгәннән соң Коръән укыган. Икенче көнне Сабадан милиция килеп, әтине алып чыгып киткән. Әни ул вакытта апа белән кырсаклы 21 елны апа минем бар иде. Әни артыннан кычкырып, акырып чыккан, сезнең аркада мәсәрне алып китәләр, чыгыз дип. Халык чыккан, аны бит сразу алып китмәгәннәр канцеляриягә. Канцелярия тоже бездән ерак түгел. Алып кергәннәр канцеляриягә, хатын-кызлар, ирләр килеп, әтине алып калганнар инде. Без хәзер тарихны китап битләреннән танырга, коры саннар белән генә кабул итәргә күнеккән. Ул саннар тере кешенең җылы тәне. Алар безнең бабайлар, әбиләребез, алар җан сыкрауына, тән сызлауына, аш булуларына карамастан рух ныклыгын югалтмаган. Шул көч, шишмә суы юл ярган төсле,
хәзерге заман аксакалларыбызның гамәлләренә күчкәндер дә әле. Вафа хәзрәт белән танышу безнең 88 елны булды шикелле. Мин анда укырга йөри башладым. Зиннәтулла бай алып келде инде мине. Укыта башлады безне. Көз җитте. 88 елның көзе инде бу. Зиннәтулла бай әйдәгез җәмәгать өскә менәбез, анда хәзрәт укыта диде. Менә шушы Зиннәтулла бай зур дин буенча мөгаллим дип уйлыйм. Анда Вафа хәзрәт мине тагы аннан да диннерәк бар микән дип, менә анда без 18ләп ирләр, шәкертләр кереп утырдык түгәрәкләнеп. Моңан шагатикле дә шулай итәдерик. Бер вакытта да миңа эндәшкәне юк иде. Бөтенесен бастырып сорый, мин утырып калам. Менә бу юлы бөтенесен бастырды. Берсе дә җавап бирә алмады. Мин иман кәлимәсен әйтәсе бит инде дип утырам. Ул торда карады да, әйдәгез инде алай булгач сез торыгыз диде. Ул менә шушылай әйтүгә минем бөтен балаеннар күперде. Күзләрем караңгыланды, торып бастым. Калтыранам. Нәрсә әйтергә? Хәзрәт, мин утырым, минем тегендә калган бит дидем. Менә шунда бөтенесе шыркылтап көлделәр дә, Вафа хәзрәт минем белән сөйләшә башладылар. Без шәкертләр килгәндә, ул һәр вакытта да Коръәнне шушы якка, күкрәк ягына куйган була. Һәр берсен каршы ала, һәр бер шәкертне каршы алып. Мәгъдәнурага еш телгә алган Вафа хәзрәт дини һәм милли даирәдә танылган шәхес. Хәзерге мөселманнар аны бик якын итеп, зур хөрмәт белән искә ала. Әйтерсең, андый кешеләр хәзер юк. Чыннан да юк бит. Вафа хәзрәт Гыйләҗиев мәчетләр төзелеше башында гына торучы түгел. Аның эштәлеген билгеләүче, нурын булдыручы дисәк тә ялгыш булмас. Ул риясыз хезмәт үрнәге һәм дини яңгырыш шырының шиксез якты йолдызы. 91 елны мине санаторийга җибәрделәр операциядән соң. Шунда килгәнем, каян килдең син диләр инде, торучылар бар бит инде, тора торган җирдә, башта Түбәтәй, аларда да Түбәтәй утыралар, файда. Каян килдең Казаннан? Казаннан килгәч, алайса син азан әйтә беләсеңме? Беләм дим. Иртәгә җомгага барабыз да, менә мулла китәдер, мулла урынына син азан әйтерсең, менә бүген мулла таягын берип калдыр сиңа диде. Менә шуннан башланып китте ул. Аннан икенче атнаны бу атна узганнан соң икенче атнаны гает. Корбан гаете булгандырмы? Яны сын хәтерләмим хәзер, гает. Тегендәге бабайлар кайсы аксак, кайсы токсак, минем шекеллеләре бер-ике генә, теге әзрәк нормальный йөрүчеләре таяксыз. Алар әйтә, Мәрҗәнигә барабыз, давай әйдә иртәгә иртүк торабыз да, торып чыктык. Кыяшлы, матур көн. Аннан бер сәйтә, бу вакытта инде хәзер гаит бетәбез кайчан барганда, безгә урында юганда кирип тә алмый. Давай монда син аны укыттың бит җәмгыятьдә укыт. Укы давай. Там нинди гаит булмый, җәмгыять булмый. Була, әйдә менә шулай укытырсың, ничек булган. Спорт залына алабыз диделәр. Барып спорт залына начальникка барганнар да спорт залына ачканнар, зур анда. Килеп кирдек тә алар шундый бер җәймә җәйделәр идәнгә, бардык. Һәр башта Талгат Таҗетдинның Гыйбадат Исламида вагызы бар бит. Шуны укыдым. Халык тулы. Бер алып карасам. Гаять әйбәт кенә авызда укытты. Инде үзем намаз укыдык инде 2 рәкәгать бит инде ул. Тәгесен укып чыктым инде мин аны. Шуннан акча саный башладылар. Садака елгән шулай. Санадылар да торып, "Мен хәзрәт әйләндем менә шунда." Картошкада әйләндем мен хәзрәткә. Мен хәзрәтне монда идәндә салдылар идәнгә. Мәтәм мин нишәтим аны. Теләсәң нишләт, ул синеке. Дисәм, юк, минеке түгел ул. Нигә мәчеткә кайтып бирсәм ярыймы?
Ярый бик әйбәт булыр, апа. Ну, от кайткач, икенче җомгада бардым да, Вафа хәзрәткә килдем дә, мен әйтәм, хәзрәт, менә мин Крутушкада булган идем. Мен әйтәм, миңа җомга укырга куштылар, гаит укытырга куштылар. Мин аны менә теге гыйбадәт исламидан карап, әйттем инде үземчә. Ачуланмалырмысың? Юк, садака бирделәр, менә бу садаканы сезгә мәчеткә кайтарырга куштылар, кайтардым, бирдем дә. Ул ачуланмады. Байтып карады да, синнән мулла чыгар ахыры, диде. Менә шул бер сүзе булды. Синнән мулла чыгар ахыры, диде да. Дини яңарыш, газап катнаш, борчулы, ярсу булган бит ул. Ул вакытны онытып та киләбез бугай. Югыйсә, ташу дулкыны ярны җимергән төсле, тормышыбызда тамырдан үзгәрешләр башланган яңа чор бит ул. Сәясәт, сәнәгать өлкәләре белән бергә халыкның күңелендә дә эзләнү барлыкка килә. Канга сеңгән, хәтерләмибез дисәк тә, күңел түрендә яшәп килгән иман шаткылары күренә башлады. 92 елны Болгар мәчетенә килдем мин. 97-нең көзендә, сентябрендә мәдрәсә салып чыктык без анда Болгар мәчетендә. Болгар мәчетенә минем шәкертләр килгәннәр иде. Анда миңа әйттеләр, синең дипломың юк, сиңа укытырга ярамый, диделәр. Ишәргә ярамый инде. Шәкертләр минем арттан теләсәң кая укыт, без синең белән синдә генә укыйбыз, тотар алабыз, диделәр инде. Мин беләм, менә монда Талгат Сәсистин, Чистопольский урамында ком юдырган иде, теге Кол-Шариф шәһид мәчетен салырга дип субайлар суктырган иде. Ислам университеты салырга дип ике җирдә суктырган иде, меңәрләп субай. Шунда Мөхәммәдулла дигән Равилә белән Мөхәммәдулла дигән ирле хатынны шул җирне саклыйлар иде. Искә төште дә, мен әйтәм, барып килим әле Мөхәммәдулла янына дип бардым. Чөнки шәкертләр требует та бит, хәтерләсәң кая укытыйлар. Бу килсәм, Мөхәммәдулла мине дүрт куллап, Мавзан урайда, җомга укырбыз, әйтәрбез, дәрбез. Кил, давай, шәкертләрне дап кил. Шәкертләр килеп җомга укый башладык та, мен әйтәм, ярамый бит, минем бер нинди юк. Хәзер ул Талгат Таҗетдинның заместителе Хади хәзрәтләр икән Азим мәчетенең. Мөхәммәдулла аңа шалтыратты. Давай укыт, мин Талгат Таҗетдиннән сиңа шәһадәтнамә алып килермен, диде ул. Менә шуннан укытып киттем, шуннан хәзрәткә әйләндем инде. Мәгъдәнур хәзрәт Казандагы күп мәчетләрнең тормышы эчендә кайнаган кеше. Мәсәлән, ул Амирхан урамындагы Аллаһ йорты төзелешен 8 еллык тынлыктан соң яна җанландырып җибәрүчеләрнең берсе. Сүз хәзерге Казан нуры мәчете турында. Ул Казан нуры түгел бит ул. Казан нурын салып бетергәннән соң без аны ике Кол-Шариф булмый дип, теге банкларда Путинсы китәр, тегеләй булай дип, аңар Казан нуры исеме бирдек инде. Шулай да Мәгъдәнур хәзрәт Казан нуры мәчетендә беренче җомганы укыта. Аңа кадәр Болгар мәчетендә мутавалият эшчәнлеген җитәкләгән. Мәчетнең имам хатибы Фарук хәзрәт тә 5 ел дәвамында гыйлем алган. Дини мәдрәсә тәмамлаганда аңа инде 66 яшь була. Әмма Мәгъдәнур хәзрәткә яңа мәчетләрдә түгел, шушы академик Королев урамындагы торак йортның ярым подвалында урнашкан мәхәлләне җитәкләргә насыйп булган күрәсең. Ул чагында әле бер генә бүлмәдән торган оешманы хәзрәт тулы канлы мәчет итеп эшләтүгә ирешә. Әгәр үз халкыбызны тәрбияләсәк, иншалла без бу бар җирдә дә уңышка ирешербез. Мәгъдәнур хәзрәт Яруллин инде 20 ел подвалда урнашкан мәчеттә алыштыргысыз имам. Хәзрәт Аллаһка шөкер итүчеләрдән. Тормышыннан канәгать. Бүгенгесеннән дә, үткәненнән дә. Мәчеткә зарланырлык булсаң, син анда имам булып эшләмә. Имамнан тора барсы да. Әгәр дә имамны саныйлар икән, имам дөрес кеше икән, анда садакасы да килә, мәчетне төзелергә җитә дә. Хәзер монда, менә, например, шәкертләр укыйлар.
Кем укытамын тәшәккүрләрне? Benim 4 okutuşu var. Raşide, Reyde, Alsu, Gülbike, Lale var ya. Ağır yol qartaydı. Hazır ol 95-ci yıldan beri okutup Ramazan meşridinden kelgen yol. Şagirdler köp түгел belgili. Eğer de tülevli olsa, onlar köp bulurlar ya. Tülevli жерге oşurttıralar biz. Examen bile alsak tülevli olsa yeme. Ama da kel oku rahatlanıp köpmek okusun kela rahmet aytıp qaytıp ket. İsenleşip gelip kir. Şo, bitti şunun bilen Muhammediye'de okuyorlar mı? Reyde okutamın da. Muhammediye'de okuyorlar. Muhammediye 5 yıl okugandan sonra 3 yıl 5 yıl mı? Yoldan qaytıp mında Reyde'ge okurga kelirler. Mına podval. Kızık hal. Kızık hal. Mına podval. Podval şerifte Alfred Tekmeg aytmay bidin onu. Инде шундый сәйер җирдә урнашкан мәчетнең уңышлы эшләвенең сыры нидә соң? Минемчә җавап бик ачык. Кеше арасында күзгә күренмәсә дә, Казан мәркәзендәге имамнарның иң өлкәне, остазлары васиятен үтәүче алпат шәхес Мәгъдәнур хәзрәттә аның сыры. Моны бер дә икеләнмичә әйтеп була. Вафа хәзрәт миңа теге Üniversitet bitirgen şekilde, İslam institutları bitirgen şekilde praktiki verdi olmayana, teori verdi olmayana. Ondan sonra bizning her bir soluşun qarab solap turadık biz. 18'leyen kişi. Mana şu kişi bilen nişek обращаться, nişek kişiye qarşı alırga, nişek uzatırga, onlar nişek grup etmeske, bütünüse ol bit Күп махалык келе ул вакытта бер генә бит ул бүтән каравайна каравай зур, Сухариксы каравай зур, бүтән соңгыр киләләр иде. Ул берсенә дә кара хишрай белән берсендә каршы алмады, берсендә нитмәде. Ул яктан мин аңар бик рәхмәтле дә видимо оннан алганмындыр инде бераз. Сезгә дә яшьләр батырын түгел, сезгә дә калып тартыла бит. Яшьләр тартыла. Моны Бу урында аксакалыбыз сүзне икенчегә бурып җибәрүне кулай күрде. Хәер, риясыз үзләрен алга чарырга күнекмәгән. Фақат Раббыбыз ризалыгын өмет итеп гамәл кылган остазларыннан гыйлем алуын истә тотсак, бу бер дә сәер түгел. Аллаһ Тәала каршына барып, җавапларыбызны бирәсе бар. Дөнья, ахират эшләребез. Без ике дөньяда да бәхетле булу өчен без менә шушы намазларыбызны укыйбыз. Уразаларыбызны тотабыз. İki dünyada da bәхетле булу өчен безгә динне Аллаһ Тәала менә пәйгамбәребезне җибәргән, Коръән иңдергән. Хәзер без шушы Коръән нигезе буенча яшәргә тырышабыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار
فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب